Исәмсіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Роза Хабибуллина алға таба төп темалар турында. Быйылғы язгы ташкын ничек үтә һәм кайсы районнар куркыныч зонада кала бирә? Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Чаллыда эш эзләүчеләр өчен вакансиялар ярминкәсе үтте. Шәһәрдәшләргә нинди эш урыннары тәкъдим итәләр? Мәрьям Файрушина белеште. Мастералы театрында беренче тапкыр Италия режиссеры спектакль куя. Танис Дели премьерасы турында Римма Султанова. Республикада язгы ташу чоры ул апрельнең беренче көннәрендә башланды. Ай ахырына кадәр дәвам итәр дип фаразлый гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре. Ташу вакытында кар эреп, грунт сулары өскә күтәрелә, елгаларда су күләме кискен арта. Быелгы ташу ничек уза һәм кайсы җирлекләр су басу куркыныч астында? Сорауларга җавап Ләйсән Ханова сюжетында. Владимир Крапивин Шилнә елгасы хакында барысында белә дияргә була. Зур Шилнәдә туып үскән, бала чагында бозларга утырып йөзгән. Елга күз алдында үзгәрде ди ул. Ташуда ел саен төрлечә. В этом году вода уже уходит, все, спадает. Я был неделю назад, дня 3 назад, воды было выше. А сейчас уже на спад пошло. Елгадан ерак түгел урнашкан бакчалар, хуҗалыклар еш кына су астында кала. Дөрес, быел ташу чагыштырмача тыныч уза ди җирлектә яшәүчеләр. Елганың агымы шактый тиз, ләкин биеклеге инде кимергә дә өлгергән. Җирлектә яшәүчеләр әйтүенчә, әле 2 көнлек кенә суның биеклеге менә бу агачка кадәр күтәрелгән булган. Кар эрегән вакытта һава шартларына бәйле рәвештә су туфракка качарга өлгерде быел ди Кече Шилнә җирлеге башлыгы Гадел Даутов. Бар тик бераз өлеше генә елга сулыкларга төшкән. Шулай ук алдан әзерлек чаралары күрүдә су басудан сакланырга ярдәм итми калмый. Бу елны безнең более-менее тыныч үтә, чөнки бу елны без субботникны оештырып, местный жительләр белән бергә елганың үзенә ауган агачларны чыгардык. Боз киткәндә именно шушы урыннарда тоткарланып кала иде. Шул боз китмәгән сәбәп белән суы да күтәрелә. Елга үзенең ярларынан чыкмады. Тукай районының гадәттән тыш хәлләр министрлыгы бүлегендә билгеләүләренчә, узган ел Шилнә һәм Калмаш якларын су баскан булса, быел мондый куркыныч юк. Чаллы халкына да шөбһәләнергә урын юк диде шушы ук министрлыкның шәһәр буенча идарә җитәкчесе урынбасары Ирек Фатыхов. Пик половодья еще не пройден. Ожидается, что паводковые мероприятия будут продолжаться до конца апреля месяца. Бүгенге көндә Түбән Бифта су 52,7 метр дәрәҗәсендә. Иң кискен билгесе 59 метрга якынлаша. Бар тик шушы билгене узып киткән чиракта гына шәһәр янындагы җирлекләрне су басарга мөмкин. Бу зонага лесоцех территориясендәге предприятиеләр һәм ерак түгел урнашкан бакчачылык ширкәтләре керә. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Мәшгульлек үзәгендә 1000-нән артык кеше эш эзләүчеләр исәбендә тора. Хәзерге көндә Чаллы буенча 4000 ярымга якын вакансия бар. Эш урыннары ярминкәсендә 14 предприятие катнашты. Предприятиеләрдә нинди белгечлекләргә ихтыяҗ зур һәм ни өчен Чаллы халкы эш таба алмый? Мәрьям Файрушина сюжеты. Мәшгульлек үзәгендә эш урыннары ярминкәсе ачылдыгына килүчеләр инде шактый. Алар арасында яшьләр дә, пенсия яшендәге кешеләр дә бар. Биредә 100дән артык эш урыны тәкъдим ителә. Кассир, электромонтер, буяучы, эретеп ябыштыручы һәм асфальт бетончылар. Чакырабыз безнең шәһәрдәге кешеләрне эшкә безгә, шәһәрне моторларга, озеленителями, эшләргә городта, чәчәкләр утыртырга. Безнең электротранспортка трамвай йөртүчеләр кирәк, кондукторлар кирәк, электрогазосварщиклар, юл эшчеләре. Ярминкәдә тәкъдим ителгән хезмәт хаклары уртача 20 000 сум тирәсе. Әмма шәһәрдәшләребезнең барысы да үзләре теләгән эш урынын таба алмаган. Я вообще специалист по выращиванию кактусов, но на данный момент вы сказали, что такой профессии нету официально. В связи с этим я ищу что-то похожее на это, что-то выращивать, ну, либо по моей физической силе что-то подходящее для меня. Чираттагы эш урыннары ярминкәсе 18 апрельдә иртәнге 10-нан көндезге 12-гә кадәр КАМАЗ мәдәният сараенда узачак. Мәрьям Файрушина, Фәнис Әхсанов, яңалыклар. Йортта яшәүчеләрнең иминлеге куркыныч астында. Сергей Титов урамыннан 17А9 йортына арка аша керү юлын япканнар. Арада бетон блок һәм койма. Шәһәрдәшләр Чаллы ТВның кайнар элемтә телефонына шундый иштәлектәге зор белән мөрәҗәгать итте. Көнкүреш газы шартлау аркасында булган фаҗигалар куркыта ди алар. Арка аша юл ябылу аркасында урамга карап торучы тәрәзәләргә дә юл ябык. Ләйсән Ханова дәвам итә.
Сергей Титов урамыннан 17 А9 йортына арка аша кіру жолы шыннан да ябык. Арада бетон блок ята. Ишек алдынан шыққанда бүкілер барлыққа келе. Yoğisa арка аша йөри алыр идек ди шәһәрдәш. Арка она есть, она была заложена. И там ездили люди. Кто бы как ни говорил. Дом сдавался в 88 году, и в проект был заложена эта арка. Исполком и живой бумажник, они подтверждают, да, действительно, арка не в аварийном состоянии, ей можно спокойно пользоваться. Тик шәһәрдәшләрнең арка аша йөрү юлына карата фикерләре төрле булып чыкты. Күпләр киресенчә, бу юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итәргә булыша иде дигән фикердә. Сквозная была. Но она вот не мешает. Я думаю, что это, наверное, в принципе, безопасно. Действительно, меньше гоняют тут. Урам белән йорт арасында агач шәхси йорт тора. Аның хуҗасы Илдус Ямалтдинов бирдә 60 елга якын яши. Юл ябылганчы монда гел тәртип юк иде ди. Бетон блокны алырга ярамый ди ул. Нәрсә була? Бүтән машина менә монда тула? Арка аша юлны ябу 90-нчы еллар башында идарә итү компаниясе һәм шәһәрдәшләр белән килешенеп эшләнде дип сөйләде Галина Мамонтова. Когда в начале арка была свободной, машины проезжали и вправо, и влево, ломая кустарники, безобразий было много. Поэтому принято решение управляющей компании, жителями многие, что здесь нужно балку поставить. Для спецтранспорта у нас внутренняя дорога позволяет к любому подъезду подъехать. Сергей 17 А9 йортында яшәүче шәһәрдәш арка аша юл мәсьәләсе буенча рәсми хат белән Комсомол районы буенча күзәтчелек бүлегенә мөрәҗәгать итте. Инспекторлар әйтүенчә, якын арада тикшерү үткәреләчәк. Эсенханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Мастеровой театрында премьера «Танец Дейли» спектаклі оны сәхнәгә шетел режиссеры қуям. Бу театр тарихында бірінші тапқыр. Александр Джунтини Италияда туып үскен, Санкт-Петербург театр сәнгате академиясында білім алған. Россия театрларында 20-ге якын спектакль қойғаны бар. Режиссер чаллыға гойласы белән килгән ире композитор Илья Амелин яңа спектакльга музыка язган. Репетициялар нибары 3 атна бара. Әсәр фәлсәфи эчтәлектә яшәү, үлем, тормыш мәгънәсе турында. С какой-то буддийской философией смотреть на смерть и на жизнь, и что это такое, как мы обычно реагируем, какие стереотипы в нас живут, можем ли мы жить без этих стереотипов, стандарты, которые были вложены уже много поколений в нас. Премьера 13 апрельда Мастеровой театр сәхнәсендә була. Кім ең оста оқытам? Сәнгать мәктәпләре оқытучылары арасында һөнәри бәйге барам. Ул 4 көн дәвам итәчәк. Конкурста катнашучылар оқучылары белән берлектә әзерләгән иҗади номерлар күрсәтәләр, ачык дәрес бирәләр. Һөнәри осталык бәйгесе быел 12-нче тапкыр уздырыла. Рима Султанова дәвам итә. Беренче булып жюри каршына Эльмира Бәхтиярова чыгачак. Ул 3-нче балалар музыка мәктәбендә һәм сәнгать колледжында укыта. Халык уен кораллары оркестрын җитәкли. Педагоглык стажы 25 ел. Беренче тапкыр катнашуым минем. Миңа булыша минем укучыларым, минем коллегаларым, мәктәп коллегаларым. Мин шуңа аларга бик зур рәхмәтлемен и бик шат минем катнашуыма. Визит карточкасына 10 минутка якын вакыт бирелә. Шул арада педагог үзенең иҗат мөмкинлекләрен, шәхси һәм һөнәри сыйфатларын ачып бирергә тиеш. Бәйге 3 номинациядә бара: иң яхшы укытучы, иң яхшы концертмейстер һәм перспектива. Һөнәри салык бәйгесе быел 12-нче тапкыр үткәрелә. Катнашучыларның күпчелеге зур тәҗрибәгә ия, яшь педагоглар да бар. Бу сәнгать уку йортлары арасында иң абруйлы бәйге. У нас бывает, что из одного учреждения 2 участника. Из 10 учебных заведений искусств обязательно у нас участвуют участники. То есть не было такого, чтобы у нас хотя бы одна школа не участвовала. Конечно же, они вдохновляются этим конкурсом на будущий учебный год. Җиңүчеләрне ачык дәресләр күрсәткәннән соң билгеләячәкләр. Римма Султанова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бүген гамнашлар, мин сезнең белән сау булашам, иртәгә очрашканга кадәр. Гастроли Димитровградского драматического театра. 19 апреля. ДК КамАЗ. 19:00. Анна Каренина. Легендарная история любви. Приглашаем на выставку «Стройэкспо Татарстан» с 17 по 20 апреля в выставочный центр «Экспокама». Оргкомитет 470102. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда, логопеда. Телефон в Челнах 78 09 35. Модная
Современная женская одежда из Беларуси. Новая коллекция «Весна-лето 2019». Скидки до 25%. Белорусская мода. ТЦ Грин, 2-й этаж.